Хәерле көн, дуслар. Менә Акчарлак газетабызның 18 сентябрь чыккан саны минем қолда. Үзем әле укымадым, но беләм шәп икәнен. Менә 2 һәм 3 беттә безнең Сәйдә Мөхәммәтҗанова турында язган безнең Альбина Гайнуллина. 6 яшьлек вакытында Сәйдә минем белән Акчарлак гимнын җырлаган иде. 6 яшьтә. Бик кызыклы әңгәмәдер дип беләм, укып чыгармын. Бүген кич белән менә монда зарлы телефон инде, аның турында үзегез беләсез. Монда зарлар тыңланыла һәм җавап бирелә, кешеләргә ярдәм итү йөзеннән. Кыш теле ясаучы Гөлназ Минһаҗова 4 сәгать кенә йоклыйм ди. Йокларга да вакыты юк менә Гөлназ ханымның. Щербаковадагы үлем йорты, моны телевизордан күрсәттеләр. Хәзер шундый ниләр бар икән, пансионатлар, картларны йортларга тутыралар да, бөтен милекләрен алып үзләренә яздырып, һәм шартлар булмаган җирдә картларны яшәтәләр. Юллардагы йөзләп камера законсыз дип табылган. Әйбәт тема, чөнки селкенергә дә ярамый. Бөтен җирдә камера. Шул сәлам хатлары килгәч кенә беләсең кайда син хата җибәрдең. Программа буенча без аны кирәк түгел дип тә санаган идек, ләкин аннан соң күп кенә хатлар килде. Программа кирәк, ничек инде кирәк түгел дип. Кеше программа авыл халкы карап бара икән. Менә шушылай кич белән укырмын мин моны үзем, Алла бирса.